Uzun şeş arkasında zorğauğa, Şallı məktəbində oxutucu 15 yaşlıq malayının şeşin rezinka yardımında elektrib qoyğan. Oxuşunun ətiyen ise prokuraturaga müracaat etdi. Məktəblərdə tışqı qiyafətliyə tələblər nindi? Dress kodunu kim bilgili? Efirdə tayını tas tapşırığı studiyada Almaz Fiyatov isəmisiz. Xeyirli kеш muhterem qonaqlar, еңлек қағидалармен таныштырып өтик. Алдаyan қыраған фикірге мөнәсәбәтегезнең сез төймәләр ашыда белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә менә тышкы кыяфәтне билгеләү мәктәпләрдә әлеге мәсьәлә инде күптәннән килә. Ни өчен прокуратурага барып җитә әлеге хәлләр дип уйлыйсыз, Лилия ханым? Бу хәлләрне әле мин ишетмәгән идем үзем, дөресен әйткәндә. Ләкин минем фикеремчә, мәктәптә укучы баланың билгеле бер дресс-код, мәктәп формасы булырга тиеш, һәм чәчләре дә пөхтә итеп киселгән, матур. Беренчедән бу матур, икенчедән укучыларда укуга ниндидер бер җитди караш формалаштыра. Аларның игътибарларын, башка укучыларның да игътибарларын читкә юнәлтмәс өчен, минемчә бу булырга тиеш. Бу язып куйган таләпләрме? Әллә бу инде һәр баланың һәм әтиянең үзеннән тора микән, Рәхимә ханым? Бу язып куйган таләпләр дип әйтер идем, чөнки баланы мәктәпкә алганда без ата-аналарны иң беренче чиратта гаризалары белән бергә норматив, мәктәпнең норматив документлары белән таныштырабыз һәм анда бер таләпләрнең берсе булып баланың тышкы кыяфәте. Әлбәттә, ул пөхтә киенеп йөрергә тиеш. Мәктәп формасында булуы хәтта уставта да язылган. Һәм инде аннан кала локаль актларда күрсәтелә. Әлбәттә, бала мәктәпкә укырга килә. Һәм ул укырга килгәндә ул пөхтә киенгән булырга тиеш. Кызларның менә хәзер һәрбер мәктәпнең үз формасы булдырылган. Ул инде дресс-коды. Хәтта мәктәп укучыларына гына кагылмый, мәсәлән, безнең гимназиядә администрациянең да үз формасы бар. Менә бу мәктәп формасы, ул бит баланы ничектер уку процессына җәлеп итеп, үзен җитди тотарга. Әгәр дә мин моны әйткәнем бар, спорт формасын кия икән, аның чабасы, сикрәсе килә. Әгәр дә ул җитдирәк формадан килә икән, ул әлбәттә үзен олылар шәхис итеп, һәм инде үзен ниндидер кысаларда тота. Бу таләп булырга тиеш. Менә хәзер мин күзәтәм, яшьләр арасында, аеруча егетләрбез арасында бу модага керәме, менә безнең яшь кызларыбыз әйтер, озын чәчле егетләр күренә башлады. Элек бар иде. Хәзер әле аерым мода бар иде. Хәтта бүтән егетләрдә. Барыбер мәктәптә укыганда безнең һәрберебездә инде мәктәпне тәмамлады. Ничектер аерылып торасы килә. Гадәттәге форма көннәр буе дип әйтгән, көн саен кигән бер формадан гына йөрү теләге юк иде ул. Һәр кешедә дә булгандыр анда ителәк. Сезгә мондый шелтәләр биргәннәр микән, Йолдыз? Әйе, бирәләр иде. Ләкин мин менә шул форма турында сез әйтеп киттегез. Каян чыккан форма? Форма элекке гимназиялардан килә. Бит гимназиялар кемнәрне безнең тәрбияләгәннәр? Дәүләт эшлеклеләренә, бит анда югары дәрәҗәдә аралаша, сөйләшә, интеллектуалларны тәрбияләгәннәр. Бүгенге көндә безнең гимназиялар, алар дәүләт эшлеклеләрен генә тәрбияләп калмый. Алар башка өлкә кешеләрен дә, фән эшлеклеләрен дә тәрбияли. Анда белмим, сәнгать кешеләрен дә тәрбияли. Алар бөтенесе хәзер шушы мәктәпләрдә тәрбияләнә. Ә мондый төр эшчәнлек өчен дип әйтик, бераз гына ирек тә кирәк. Чөнки ирекле фикерли алмый торган кеше формулаларга гына буйсынып яши торган кеше. Ул башкача, аның дәресне кабул итүе дә башкача. Менә, мәсәлән, аңа джинсыдан килеп, дәресне кабул итү җиңелрәк ди. Үзен иркенрәк тоя һәм ул башка сораулар бирергә мөмкин. Ул аңа кызыксынып кирип китәргә мөмкин. Әтеге формулага буйсынып кына, мәсәләне шул формула кысаларында шишеп кенә утырмаска. Монда төрле яклап карарга мөмкин, әйе. Мәсәлән, менә укуда ул бала көне буе укуда мәктәптә утыра, мәсәлән, аның инде менә өйдән алып, өйләдән соңга хәтле, һәм мин күрәм, мәсәлән, үземнең абыйның малайлары, мәсәлән, алар пиджак киеп бириләр инде. Ул шу хәтле уңайсыз бит. Ул шу хәтле уңайсызларда утырырга, менә балага ничектер шундый катып утырган кебек, ул уңайсыз. Пиджакта жилетлар да бар. Сөз биргәнчә, бер сорау биреп китәсе килә. Монда без чәч турында сөйләштек. Ялгышмасам, син дә төрледән төрле прическалар ясап йөргәнсең. Менә синдә ничек чагалды бу? Мин пләштә булганым бар инде, чәчне озында үстергәнем бар. Хәзерге моментта мин чәчне кистергә иренәм, дөресен әйткәндә. Парикмахерская барып җитә алмыйм мин. Шуңа күрә чәчем әлеге моментта озын. Монда күбрәк сүз булды пөхтәлек турында. Пөхтә булса, мәсәлән, минем чәчем Йолдызныкы шикелле озын икән, һәм ул пөхтә таралган икән. Ул бит пөхтә.
Анын мында күбрәк дресс-код турында менә әле генә сөйләп киттеләр. Дресс-код турында сөйләгәндә пөхтәлек турында сөйләделәр. Пөхтә жүрүп була свитер белән дә, джинсы белән дә шул ук, кроссовки кеда белән дә жүрүп була. Мин бары тик бер әйберне генә аңлап бетерә алмыйм. Ярар дресс-код булырга тиешти хәзерге моментта. Но дресс-код булган очракта да ни өчен әле менә күбрәк сез пөхтәлек турында сөйләшәсез. Пөхтә жүрүп була бит төрле киемнән дә. Мин шулай бер аңлап бетерә алмыйм. Ансы аңлашыла. Тагын бер момент бар әле, пөхтәлек кенә түгел, чәчләр генә дә түгел, кием генә дә түгел, ниндер, мәсәлән, татуировкалар ясыйлар, алка тагалар. Синдә дә булгандыр мондый хәл. Ничегрәк кабул итәләр иде укытучылар? Минем мәктәп более демократичный дип әйтик инде. Шундый яктайым. Мин башта әйттеләр инде, чөнки авылда үстем мин. Алка таккан кеше бөтенләй юк. Алкамны югалттым, кызганычка каршы монда киеп булмады. Алка тагу дигән әйбергә ярар бер әйттеләр, ике әйттеләр, өч әйттеләр, салдылар. Мин бары тик салмадым гына. Аңа карап минем укуым да үзгәрмәде. Олимпиадаларга, нәрсәләргә җөрдем мин. Аңа карап минем бер нәрсәм дә үзгәрмәде. Статистика бармасын. Әгәр дә сез әйтәсез икән, менә уку әйбәтләнә дип әйтәсез икән, ниндидер статистик әйберләр булырга тиеш. Мин физика, математиканы бетергән кеше буларак әйтәм сезгә шул әйберне. Ниндидер статистик мәгълүматлар бармы? Менә бер мәктәптә мәсәлән дресс-код кертелгән икән, укуганда 10%-ка күтәрелгән, тегәндә 2-гә укыган кеше 3-кә укый башлый, 3-кә укыган кеше 4-кә укый башлый дигән әйбер. Ул менә ул әйберләр булмагачты мин бу теге Захра әлеге фикер белән. Әлбәттә, барлык фикер белән дә килешергә була. Балага уңайлы булсын өчен, комфортлы булсын өчен, әгәр дә без хәзер барысына да кем ничек тели шулай йөрегез дигән рөхсәт бирсәк, сез әйттегез менә төрле кием белән пөхтә йөрергә була дип. Ләкин без һәрбер баланы алай иттереп таләп итә алмыйбыз. Һәм ул ничек булачак? Менә бар гимназия укучылары бер төрле киенгәннәр. Безнең гимназиядә мәсәлән караңгы зәңгәр төстәге пиджаклар, костюмнар, шул ук жилет булырга мөмкин, әгәр дә костюмнан уңайлы түгел икән. Ак төстәге күлмәкләр малайларның, кызларның шулай ак төстәге рубашкалар, шевроннар, галстуклар караңгы зәңгәр төстәге һәм эмблема. Менә шундый укучылар утыра һәм төрле төстәге чуар чабардан киенгән укучылар. Бу бит инде әйтәләр бит май чүлмәге тышыннан күренә дип. Укучыларны карап тырышка аларга ниндидер беренче караш формалаша алар турында дип әйтәсем килә. Шуңа күрә, әгәр дә алар матур итеп киенеп, мәктәп формасыннан кирсәләр, миңа калса бу бер нәрсәгә дә һәм шулай ук аларның укуларына да бер зыян булмас моның. Мөнәсәбәт кенә үзгәрә дигән сүз бит инде. Ул форма ни өчен яра булсын форма? Ни өчен соң ул менә шул пиджакта, итәктә нәрсә галстук? Ул галстукның мәгънәсе нәрсәдә соң? Менә яра пиджак инде. Деловой. Пиджак нәрсә? Ул җылылык бирәме, гаурәтне каплыймы? Ул нәрсә ул пиджак? Җылылык бирә, Галстук нәрсә бирә кешегә? Ул мәгънәсез кием беренчедән, ул статус киеме, әйе. Ләкин ни өчен без дәүләт эшлеклеләре киемен форма итәбез мәктәптә? Ни өчен башка төрле форма уйлап чыгарабыз? Кулымда нәрсәдер бар. Менә ул сиңа нәрсә бирә бу очракта мәсәлән? Белмим, просто бүләк. Бүләкме? Шул мәсәлән башка укучылар анда төрледән төрле шул ук чылбырлар тагып, мәсәлән шул ук муенга теләсә нәрсәләр тагып, пирсинглар дип әйтик, бурынга, моңа ничек карыйсың син? Ләкин бит аларны бер кеше дә мәҗбүр итми. Алар бит аны теге менә мин форма Токмыйда инде аны беренче шойбып тора торган кеше була инде ул. Барыбер аерылып тора торган. Монда бит төрле матди яктан төрле хәлле гаиләләр бар, әйеме? Инде йомшаграк, теге гаилә хәлләре начаррак, матди яктан начар тәэмин ителгән гаиләләр бар. Менә шушындый аерма бала белән бала арасында булмас өчен барыбер бергә бер таләпләр куела һәр балага. Син матди яктан югарырак тәэмин ителгән гаиләдәнме? Инде азрак менә матди ягы начаррак хәлле гаиләдәнме? Бер үк таләп. Ул бит менә нинди форма булырга тиеш. Без менә кискен син костюмнан килергә тиеш дигән таләп куймыйбыз. Анда ул күлмәктән генә, ак күлмәктән, бер төсле күлмәктән, жилеттан килергә мөмкин, бабочкалар тагып киләләр. Ул бит шулай ук. Монда социаль тигезсезлекне дә күпме дәрәҗәдә тигезләштерү. Ләкин формадан тышта бар бит әле моментлар, мәсәлән, кемнеңдер киеме анда мәсәлән фәлән мең сумлык булырга мөмкин, кемнеңдер шул ук соңгы модель iPhone белән йөрергә мөмкин. Аңа бит инде бәйле түгел бу, әйе. Ул теге шул ук
бір киімнен болсан алар. Бірсінде була AirPods, бірсінде қолында соңғы модель iPhone булырга, может, қолында инде. Шуңа күрә бу яктан эш алып барабыз шул. Аларны да тигезләтер өчен. Тигезләтерле айфоннар. Миләүшә, сезгә шелтә белдерәләр идеме мәктәптә укганда? Һәм ничегрәк киенеп йөрдегез сез? Миңа шелтә белдерәләр, шул чәчне тузгытып йөргәндә. Безнең дә чәчне кыстырып куялар, инәп-нәк шулай иттереп. Менә бу бит ни өчен әйтелә? Менә сез мәктәптә утырасыз, дәрес бара, әйме. Баланың менә субханалла Аллаһ Тәгалә биргән мондый байлык, чәчегез бар. Ләкин сез менә шушылай күмелеп утырасыз, әйме. Ул үзегезгә дә комачаулар. Сез аны белгертергә тырышмыйсыз, чөнки бу сезнең имиджыгыз, сез инде ияләшкән чәчне шулай тузгытып. Ләкин ул теге тагын шуңа кайтабыз. Гигиеник таләпләр ягыннан да бу дөрес әйбер түгел. Мәсәлән, бу имидж түгел. Мәсәлән, миңа шулай уйларга, хәтта мәсәлән чәчне шулай туздырган килеш миңа җиңелрәк. Җыеп куйса миңа бик авыр. Һәм мәсәлән, минем чәчемне 15 яшьтә кемдер килеп бай җыеп куйса, мәсәлән, минем алай калтырып торасы килми. Ул кем булса да ничек инде ул? Минемчә, мин менә бу укытучыны бала турында аналарча кайгырту дип дә аңлый алам. Ни өчен? Без бит үз балабызга килә. Әле проблема аның белән генә бетми. Ярар, 11-нче классны укып бетерде. Шуннан соң 1-нче курска килә, менә сезнең ул теге үзенең теге алкасын тактырмаганнар, шәшен үстертмәгәннәр килеп төшә бу 1-нче курска. Монда теге әлбәттә теге районнан килгән кешеләргә бу бигрәк тә инде кагыла. Килеп төшәләр. Шәшләрен дә буяталар, алкасын да тагалар инде. Ярар, кысырыкладыгыз инде сез аны күпмедер вакыт. Мин белмим ул нәрсәгә китергәнен менә. Хәзер бер генә минут нинди конфликтлар чыгарга мөмкин, бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянук тас тапшыруы. Без бүген мәктәптәге формалар һәм Чаллы шәһәрендә килеп чыккан гауга турында сөйләшәбез. Монда төрле фикерләр яңгырады. Гөлчәчәк, синең дә әйтәсе фикерең бар иде бугай. Минем менә форма нәрсә ул? Менә мине борчый торган мәсәлән, тема ул зәвык. Минемчә, кеше зәвыклы дип киенергә тиеш. Ул формамы нәрсәме, ничектер менә ул кешедә кичкенә чактан ук зәвык тәрбияләргә иде. Әмма аны бәлки катгый рәвештә форма кидереп түгел, бүтән бер төрле, белмим, этикет кагыйдәләрен без бөтенләй белмибез. Без менә шушы яшьтә мәсәлән, мин үзем белмим. Шул зәвык менә шундый бәлки мәсьәләсе төрле кешеләр төрлечә булырга мөмкин. Кемдер өчен зәвык ул мәсәлән шул ак күлмәккә килү, ә кемдер өчен бәлки чуар чабыр, шул ук фирмалы нидер киемнәрдә килү. Нәрсә икәнен менә кем билгеләргә тиеш менә бу зәвыкның нормаларын? Кем билгеләми шул без. Ярар, ак күлмәк, аяк ак күлмәктән җөрсеннәр инде, ярар. Ул ак күлмәк алган очракта минимум 3 күлмәк булырга тиеш баланың. Әлбәттә. Күп түгел, була уйлап карасаң. Ул булырга тиеш нормаль күлмәк. Беренчедән. Аны постоянно жуырга кирәк. Ул проблема мәктәптәге төп проблема физкультурадан соң шул киемне кию. Чөнки син тиргә баткан, аның якасы карала башлый, аны һаман сайын жуып торга кирәк, үтүкләргә кирәк. Мин дресс-код өчен күпмедер дәрәҗәдә. Ансын аңлыйм. Инглиз телендә бар casual дигән сүз. Ул була повседневный деловой стиль русча әйтеп әйткәндә. Ул булсын көндәлек, ул булсын практик яктан әйбәт. Мәсәлән, шул кара костюмны киясен икән, кара шалбарны киясен икән, ул 2-3 көн узганнан соң анда топ изләре инде күренә башлый. Пиджакны аны юсаң, стиралкага тыгып чыгарасың икән, дөресен генә әйткәндә, ул инде аны химчисткага бирә кирәк, теге бүтән ни буенча инде. Әгәр дә зәвык турында сөйләшеп киткәнбез икән. Зәвык турында, минемчә, кешенең зәвыгы ул эштән, ул тәрбиядән, нәрсәдер укудан килә зәвык. Нидер тышкы яктан түгел. Шул җирдә видео карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Кием турында уйлаганча кадәр. Безнең вакытта менә 2007-8 елларда бик каты теге социаль төркемнәр барлыкка килде. Шул ук Эмма готлар дисезме, шуңа да зур челка йөртә идек. Шул челкага эшләре пыша иде. Минем үземнең һәрхәлдә менә бер күземгел менә шулай ябык йөри иде. Шуңа бик каты эшләре пыша иде. Безгә заколкалар да бирүче укытучылар бар иде. Безнең бер кыз үзенең кашын менә бер кырдан йолкып куя иде. Аңа укытучы синең кашыңа көйә төштеме әллә дип сорый иде. Шәч буяуларына килгәндә без авыл балалары авыл мәктәбендә укыдык, шуңа күрә андый модалар безгә соңына килеп җитәдер. Без ул турда белмибез дисәк тә була. Укучы бала мәктәпкә кызыл чәч белән килсә, әлбәттә инде бу игътибарсыз каламый. Чөнки безне укытучылар безне әрлиләр. Һәрбер мәктәпнең уставында форма турында язылган һәм һәр укучы аны үтәргә тиеш. Хәзер ниндирәк очраклар бар икән мәктәпләрдә? Мода шулукмы, шулук чәчләр, кашлар, яки берәр яңа төрле ниндидер үзенчәлекләр белән дә шаккаттыралармы?
Мәктәпләрдә хәл Без ничегрәк? мәктәптә инде күп генә таләп итсәк тә, барыбер бу таләпләргә буйсынмаучы балалар очратырга була. Хәтта гимназияләрдә дә, әйе. Гимназияларда. Ләкин без алар белән эшлибез. Ата-аналар җыелышларында ата-аналарга да таләпләрне аңлатабыз. Укучылар белән инде класс сәгатьләрендә аерым сөйләшүләр алып Бу барып беләсезме, менә аңлатабыз. Һәм алар күп очракта безнең белән килешәләр һәм мондый балалар күп түгел дип Менә әйтәсез. бу чалада булган очракта да килешкәннәр әтиәниләр. Әйе, икенче көнгә без малайның шәшен кистереп киләбез дип әйткәннәр, ләкин кистермәгәннәр. Менә монда ничегрәк шулай ук баланс табарга әти-әниләр мәсәлән рөхсәт итә икән балага, монда фикер туа, ни өчен әле укытучылар таләп итәргә тиеш, әгәр дә ул бер кая да язылмаган икән дигәнрәк сорау туа. Дөресме шулай ук? Мәсәлән, әти-әнидән килергә тиеш ул тәрбия, әти-әнидән килергә тиеш күп әйбер. Менә монда мәсәлән әти-әниләре икесе дә ике куллап риза икән, укытучы ниндер таләп куярга тиешме? Тиеш, чөнки без бит инде менә ата-аналар җыелышы үткәргәндә дә әйтәбез, мәктәп ул баланың икенче йорты. Сезнең генә балагыз түгел, ул менә бу сагадан атлап кирде мәктәпкә, ул безнең бала. Без аның өчен җавап бирәбез, шулай ук тышкы кыяфәте, сәламәтлеге. Һәм инде аның менә иң мөһим бурычы ул мәктәпкә белем алырга килә. Карале, аның андый свитер бар икән. Әни миңа да шундый свитер. Ул свитер 30 мең тора, бу баланың андый мөмкинлеге юк. Менә юкка барга, башы уйланмасын өчен. Һәм тагын имидж дигән әйбер бар. Менә шулай ук кызлар, яшь кызлар, әйме, сез кафега килеп керәсез. Төрле эленке салынкы киемнән, теләсә нәрсә кигән. Сез ул ашханәдә минемчә тукталып та калмыйсыз. Сез иң беренче чиратта монда хезмәткәрләрнең өст кыяфәтенә, тышкы кыяфәтенә карыйсыз. Хәтта шулай ук Сбербанкка керәбез, әйме, алар анда бер киемнән, аппактан, шушындый галстуклар. Менә ниндидер минем аларга карата ихтирамым. Димәк, алар җитди карыйлар бу үз эшләренә. Мәктәп ашхана түгел бит инде Сбербанк. Юк, мин инде хәзер монда төрле яклап Анда карыйм. клиентлар килә. Мәктәпкә клиентлар килмәй бит инде. Сез анда Алар анда беләсезме, коллективка, җәмгыяви, алар анда үзе турында гына уйларга тиеш түгел, коллективның таләпләренә. Юк, әлбәттә. Ну, беренчедән без Сбербанк, мәктәп Сбербанк түгел. Мәктәп мин аңлап бетерә алмыйм алай бер. Гомуми әйтәм моны. Мәктәп кафеда түгел, әйбет. Сез менә заук формалаштырырга, ничек формалаштырып була зауыкны? Зауыкны формалаштырып була үрнәк күрсәтеп. Гаиләдә шулай ук әти-әниләр бу очракта беренчедән үрнәк булып торырга тиеш һәм балалар белән сөйләшүләр алып барырга тиеш. Шулай ук мәктәптә укытучы класс сәгатьләрендә әңгәмәләр үткәреп Киемнәрегезне шул ук мәсәлән дөрес киергә кирәк, чәчегезне җыеп куясызмы инде юкмы дигәнрәк формада сезгә мөрәҗәгать итәләр идеме? Мәктәптән Әйе. мөрәҗәгать итәләр, мин үзем чәчне кызылга да, кишер сарыга да буя бирдем. Ләкин минем уйлавымча, мәктәптә бала, бәлки ул белем алырга киләдер, чынлап та. Мин шикләнәм балалар мәктәпкә белем алырга килүеннән. Чөнки ул аның турында уйламый. Тиеш. Бер 8-нче сыйныфка хәтлек точно уйламый ул аның турында. Нәрсәгә үзләрен күрсәтергә киләләрме? Юк, мәктәптә бала аралаша һәм үзенең сәләтләрен ача. Һәм белемен үстерә. Мәктәптә укыган кешегә минемчә бик мөһим. Бармы? Теге мәктәп, мин белем алырга барам әле мәктәпкә дип. Минемчә тирәннән керәбез. Ерактан. Әйбет. Карагыз, җәмгыятьтә, әйбет, безнең җәмгыятьтә бар җәмгыятьнең бер өлеше. Ул кануннарны канун саклаучылар дип әйтик аларны, әйбет. Безнең бар җәмгыятьтә кануннар, без аларга буйсынып яшибез, чөнки шул кануннарга без буйсынмасак, анархия башланырга мөмкин, әйбет. Шул вакытта бу кануннарга каршы чыгучылар бар. Бар, белмим, анда сорау бирүчеләр, бәлки параллель турылар берәр җирдә кисешәдер дигән. Шул канунга каршы чыгып бар, анда белмим, бәлки 2-2-4 түгелдер дип сорау бирүчеләр бар. Җәмгыятькә тегеләре дә, булары да кирәк. Чөнки булары булмаса, анархия башлана, булары булмаса, безнең җәмгыять алга таба бармый. Безнең айфоннар барлыкка килми, безнең анда белмим, Bütün нәрсә урта тирәдә булырга тиеш. Барысы да шул киемнәрдән башланып булыйсың. Мәсәлән, шул кешене һәр килеп җитәм. Әйе. Кеше шәхес буларак та формалаша бит әле без. Әйе, һәр килеп җитәбез. Әйбет, һәм бүгенге көндә бу ике төрле кешеләрне дип әйтик, бер үк мәктәп тәрбияли. Алар бер мәктәптә тәрбияләнәләр. Һәм мәктәпнең миңа калса бурычы бүгенге көндә, әйбет, bütün
кешене бер стандартка кертү түгел, һәр баланың үзенең үзенчәлекле ягын ачу. Бәлки ул шәп анда белмим, закон белгече булыр, бәлки ул шәп переговорщик булыр, бәлки ул шәп дипломат булыр. Шул ук вакытта бәлки ул шәп физик булыр. Һәм аның алка тагып йөрүе шушы белмим кануннарга каршы чыгу, бәлки физикадагы кануннарга каршы чыгып, безгә ниндидер ачыш ясарга ярдәм итә. Хәзер һәр икенче укучы рэпер булса, мәсәлән, аларга инде киң чалбарларда йөрергә кирәк дип. Аның һәр икенчесе рэпер булмый инде, анда ул берничә кеше була инде ул, һәм аларга минемчә тыйырга кирәкми. Һәр мәктәпләр әгәр бүленәләр икән, безнең теге уку үзенчәлеге буенча әйтик, гуманитарлар бар баранда, физиклар мәктәбе бар нәрсә. Аларның үзләренең миңа калса һәр кайсына аерым бер дресс-коды булырга мөмкиндер. Берсенә рөхсәт итсәң, икенчесенә дә күз төшә, мәсәлән, шунда ук. Монда бит инде берсе артыннан икенчесе дә аннары башка кием киясе килә башлый. Мондый хәлгә әйләнмәс микән аннары анархияга шулай? Әлбәттә, мин сезнең белән килешәм. Без баланың, һәрбер баланың шәхес буларак без аны ачырга, сәләтен үстерергә тиешбез. Әгәр дә берсе бүген кылагына алка тагып килә икән, борынына икенчесе, моны тагын берсе күрә. Без моңа рөхсәт итсәк, икенче көнгә безнең мәктәптә тагын берничә шундый бала барлыкка киләчәк дип әйтәсем килә. Аның нинди шарлыгы барсын алкан? Ул бит сүннәт. Алар булса да бер 10%, 5% булырга мөмкин. Кызыл чәч белән зәңгәр, хәзер яшел чәч белән йөрүче балалар бар. Ну аннан бит әшәкәт кешегә әйләнә. Бу моны минемчә тирәнгә бик кертергә дә кирәк түгел. Чөнки бу гади генә балага карата эстетик таләп. Әйеме, җәмгыятькә кергән. Менә сез тагын әйтерсез, әйе ашхананы да китердем, әйеме Сбербанкны да китердем, ләкин шулай ук сәхнәгә чыгалар, ләкин бер үк костюмнан киенергә тырышалар. Менә ул эстетик күзне иркәли торган караш, менә килеп тә кергәч мәктәпнең бер йөзе ул. Һәм инде әлбәттә балага карата бер тәрбияви чара. Ул пөхтәлеккә, ниндидер таләпләргә буйсынып барбыр, без бит инде үзебез һәрбер кеше аерым яшәми. Без җәмгыятьтә яшибез һәм бер-беребезгә карата толерант булып, без җәмгыяви нормаларны кабул итәбез һәм бу шулай ук эстетик нормаларны кабул толерант итә. булмаска соң, аларның әгәр дә ниндидер барбер бала 18 яшькә кадәр переходной возраст дип әйтәбез инде. Аны шикелле әйберләре була. Аны миңа мәсәлән 16 яшьтә нәрсәгә алка тагу кирәге? Миңа иленеп тормыймы, миңа барбер. Барбер ул миңа хәзер. Миңа үз-үземне күрсәтергә кирәк. Әйе, монда тагын бер момент бар бит. Әгәр дә шул үсмер чорда, мәсәлән, үзгәреш чорында аларга рөхсәт итмәсәң, аннары инде аларның кызыгы калмый шул ук. Мәсәлән, шул бәлки бер чор бардыр инде балаларның чәчне кызылга буяп килү һәм шулай алка. Менә мәсәлән, әйтеп китәм, Илгиз Зайниевның хәзер әйтеп бетерәм. Илгиз Зайниевның бер әйткән сүзе хәтерлим. Менә мәктәптә озын чәч белән йөри башлаган, кистер шул чәчне дип әйтәләр иде. Менә хәзер ул вакытны Илгиз Зайниев мәсәлән чәчен үстереп калган булса, бәлки ул хәзер кыска чәч белән йөргән булыр. Ул бит инде бөтен балада да андый теләк тумый. Бар шундый креатив, үз-үзенә игътибар җәлеп иткән, итергә теләгән шундый балалар. Бар бит безнең каникул вакытлары. Җәйкене рәхим итеп буярга була. Кызыл төскәме, яшел төскәме 2 ай буе үзеңнең шушы Мәсәлән, минем үземнең кызым хәзер 8нче сыйныфта укый. Мин үзем укытучы буларак, аңа инде чәчен шундый якты төскә буярга. Әйе, без җәйкене буядык. Йөреп карады. 3 ай әйеме? Юк, андай кызыл төскә түгел инде, әлбәттә. Йөрдек, тынычландык. Димәк, һәр моментның үз чоры бар дип әйтмәкче. Тагын бер генә мәсьәләгә тукталыйк та, укытучылар да мисал күрсәтергә тиеш яхшы гына һәм күп кенә мәсәлән масса күләм мәгълүмат чараларында мәгълүмат булды. Укытучылар хәзер бит интернет заманы. Интернетта куй аркасында эшләреннән дә алдылар. Укытучыларның роле нинди менә балаларның киемнәрен һәм зәвыгын формалаштыруда? Укытучы иң беренче чиратта ул әле белем бирүче генә түгел, әлбәттә үзенең тыш кыяфәтенә игътибарлы булып, ул үзе дә балалар каршына баса һәм ул үзе иң беренче чиратта үрнәк күрсәтүче. Һәм ул әле класс җитәкчесе, сыйныф җитәкчесе, ягъни мәсәлән, икенче төрле әйткәндә баланың бүгенге көндә менә мәктәптә булган вакытта икенче әнисе дибез. Һәм шуңа кайтам тагын. Менә мин бу ананың күзенә карап әйтер идем. Сезнең сыйныф җитәкчегез, сезнең балагызга карата аналарча кайгырту күрсәтеп, сезнең балагызга шушы резинка табып, чәчен пөхтә генә итеп җыеп куйган. Сез аңа рәхмәтле булырга тиеш идегез. Әлбәттә, мондай очраклар бар. Безнең 1-2 генә бала үзебездә дә озын чәчле, ләкин алар бик матур итеп чәчләрен җыеп йөриләр. Һәм біз аларга бернинди дә кисәтү ясамыйбыз. Монда пөхтәлек һәм Йолдыз, балаларның, укучыларның киемнәрен һәм тышкы кыяфәтен формалаштыруда синеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш?
формалаштыруда. Тышкы кыяфәтен билгеләүдә мәктәптә. Миңа, мәктәп өчен миңа калса, менә балага ничек мәгълүматны кабул итү уңайлы, ни рәвештә. Ул шулай кабул итәргә тиештер, шулай йөрергә тиештер мәктәпкә. Кемгәдер, мәсәлән, аны җыеп тора икән костюм, һәм ул дәрескә бирелеп укый икән, ул шулай йөрсен. Кемгәдер кыен икән алай, мәсәлән, белмим, мин язучыларны күз алдына китерәм, пиджак киеп, шигырь язып утырганнар, мәсәлән. Әйме, кемгәдер кыен булырга мөмкин пиджактан уйларга. Аңа кыен икән, ул пиджаксыз йөрсен. Менә шундый минем караш. Лилия ханым, сезнеңчә? Минемчә, мәктәпләрдә барыбер дресс-код булырга тиеш. Һәм укучылар кемгәдер, мәсәлән, пиджактан уйларга кыен икән, ул башка төрле вариантларны жакеттан, күлмәктән йөрергә, минемчә, мөмкин. Дөрес фикер. Укытучылар һәм әти-әниләр бердән булганда гына укучыларның тышкы кыяфәтен контрольдә тотып булачак. Мондый төрле шеш мәсьәләләре генә суд юлына илтмәсен иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.